Дуслар, бауыр котлеты һәм ирләр салаты рецептын белергә теләсәгез, тәмле көрәшне карагыз. Бездә кунакта Ризат Зиниран Рамазановлар. Димәк, Шимбә, көндезге 11-дә. ТМ-ТВ каналында тәмле көрәш карагыз. Дуслар, шәп булачак. Һәрбер хуҗабикәнең үз сере, үз линиясе. Гармониядә бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә. Үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.